Шәһәребезнең хөрмәтле энергетигы, сугыш ветераны Леонид Мачтаковка 99 яшь. Аның йортыннан кеше өзелмәде бу көнне. Улы шәхесне котларга район башлыгы Разиф Кәримов, ЗЭГРС директоры Дмитрий Прохоров та килгән. Разиф Галиевич гомер бәйрәме белән котлап, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин исеменнән котлау хаты һәм истәлекле бүләк тапшырды. Пожелаем, конечно, здоровья, не болеть, еще держаться. Да. Еще 20 лет. Да. И, конечно же, поздравления. Сегодня говорили 20 лет еще. Самые дорогие поздравления это от нас. Значит, и, конечно же, от Единой России подписано Фарид Харуловичем Мухаммедшиным лично. Да. У меня еще такого не было. Да, вот. Әлеге буын кешеләрен тормыш үзеннеклыкка, чыдамлыкка өйрәткәндер. Алар картлыкка да, авырлыкларга да бирешмиләр. Леонид Яковлевич та нәкъ шундыйлардан. Үз яшенә карамастан, колыма еш кына китап, гәҗит, журнал алам ди ул. Кое-что. Когда работал, мне некогда было тогда, так сказать, чтением заниматься. А вот сейчас, причем старинные, читаю там журналы там 60-х годов, 70-х. Сейчас мне это интересно даже. Юбилярны котлап изге теләкләр, мирас, җыр һәм бию ансамбле солистлары башкаруында күңелләргә үтеп керердәй җырлар яңгырады. Адилә Борханова, Денис Сипатов, Зей хәбәрләре.